рәхәтләнеп, күңелле итеп, ял итеп, шушындагы булган милли бәйрәмнәребездә катнашып, уеннарда катнашып, бүләкләребезне алып, шатлыкта сөенеп, куанып кайтып китәргә язсын. Барыгызны да бәйрәмнәр белән. Сабан туе белән тәбрик итәм. Барыгызга да саулык, сәламәтлек, киләсе елларга да шушы сабан туйларын күрергә барчабызга да насыйп итсә иде. Алганда Олан халкы, Балыклы халкы, Күкчә халкы, алар булган халык, уңган халык, булган халык. Һәммәгезне шушы матур бәйрәм белән котлыйм. Саулык, сәламәтлек телим. Бергә булыйк, бердәм булыйк, бәйрәмнәр белән. Хөрмәтле райондашлар, кадерле дуслар. Хөрмәттәшләр, авылдашлар, сезгә бик зур рәхмәтемне белдерәм. Сезнең алда баш иям. 2020 ел безгә бары тик уңышлар гына китерсен иде. Икмәкле еллар булсын иде. Birinci orunda şampiyon yigitimiz Tileşi rayonu Күкчә авылыннан Вәлиев Илмир. Tileşi Шумахер исемен ала. Бүгенге Сабан туйда